Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Иске Кулаткы районы Иске Атлаш авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сайфетдинов Дамир Адылша каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Руфия Фатиховна, кызлары Динара, Иван, Регина, Дамир, оныгы Карина котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Язгы ташкыннардай ашкынып, җылы яз кояшыдай тирә-юньне назлап, 1968 елның 3 апрелендә Сайфетдиновлар гаиләсе, Адылша бабабыз һәм Мәрьям әбиебезнең 7нче балалары булып әткәебез дөньяга аваз салган. Күп балалы гаиләдә үскән әтиебез кичкенәдән үк тапкыр, тырыш һәм зирәк булып үсә. Иске Атлаш авылы мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, 1986 елны Кечкемет шәһәрендә намуслы килеш 2 ел хәрби хезмәтен үтәп кайта. 1990 елның карлы-буранлы февраль аеның 17 көнендә булачак тормыш иптәше әниебез Руфия Фатих кызы белән матур гаилә корып җибәрәләр һәм Аллага шөкер, инде 31 ел бу тормыш буйлап бер-берсенә терәк һәм кирәк булып матур атлап киләләр. Гомерләренең олы бизәкләре булып без 2 кызлары дөньяга тудык. Өлкән кызлары Динара шәфкать туташы һөнәрен сайлап, бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә яшәп хезмәт итә. Кечкенә кызлары Региналары бүгенге көндә Ульяновск дәүләт педагогия университетының 5нче курс студенткасы. Олы бәхетләре булып, 2015 елны әти-әниебезнең оныклары Карина да дөньяга аваз салды. Намуслы хезмәттә гомерен үткәргән әтиебез бүген дә тынгы белмичә хезмәт итә. Кәсебен ул авылдан ераграк, илебез башкаласы Мәскәү шәһәрендә тапты. Без яраткан ирем белән бихисап сулар гиздек тә утлар кичтек. Бүгенгесенә шөкер кылып матур яшәргә өйрәндек. Дамир минем өчен ирем, гомерлек юлдашым гына түгел, ул сулар өчен һавам, сусавымны бастырыр өчен суым да. Аның тырышлыгы аркасында безнең гаиләдә Аллага шөкер барысы да җитәрлек. Яраткан балаларыбыз да әтиләрен хөрмәтләп, аңа рәхмәтле булып үстеләр. Сөеклем, рөхсәт ит матур туган көнең белән котлап, барысы өчен рәхмәт әйтергә. Алтын һәм бриллиант туйларыбызга кадәр җитәргә бергә язсын безгә. Яраттым да сине, яр иттем мин. Гомерлеккә сиңа таяндым. 1 минутка аерылган чакта сагыну утында мин яндым. Көндәштем дә сине, яраттым да. Чын мәхәббәт шулай чагыла. Сизелмичә инде әкрен генә гомер юлларыбыз агыла. Оныклар да инде үсеп килә, үзебезгә акыл утырды. Бушка гына түгел күрәсең ул, безнең матур гаилә кырылды. Котлы булсын ирем туган көнең. Теләгем шул, бергә булыйык. 90-на җитеп, анысын да без гырләтеп җырлап узыйык. Әтикаебыз, бүген синең матур бәйрәмең. Арысаң да, гаиләңне күрмичә эшләсәң дә без беләбез. Барысын да безнең өчен тырышасың. Без дә Алла бирсә, рәхмәтебезне белдереп, сезнең картлыкны бизәрбез. Гафу ит әгәр вакыт-вакыт сине борчып үпкәләткән булсак. Котлы булсын әтиебез туган көнең. Балаларың сине тәбрикли. Чын күңелдән бары олы бәхет, зур шатлыклар сиңа тик тели. Гомерләрең синең озын булсын, саулыгың да булсын җитәрлек. Гомерләрең синең алда көтсен, сокланым тик аны үтәрлек. 2 кызың, 1 кыз оныгың бар, тулы булдың тормыш ягыннан. Барыбызның назын татып яшә, тәмен тоеп картлык чагыңнан. Хөрмәтле Дамир Адылшевич, чын күңелдән гаиләгезнең бар матур теләкләренә без дә кушылабыз һәм алар сайлаган җырны тапшыруыбызда яңгыратабыз. Кеше
яшермим, һәм белә ул минем дусларның. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Син эшлекле кеше, зирәк акыл көчең, биргән киңәшләрең файдалы. Сиңа күз тимәсен, сыкланам әтием, гомер буе шундый кал әле. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Синең яшәү көчең бик озакка җитсен, син яклаучым, минем саклаучым, иң кадерле кешем